Қойшандыр үзе табып үстірген ул кызлары бүгін оңа рәхмәт етіп бош ияләр. Иннәренә ак шәл япкан Миңзәдә апа үзе дә бүләк ителгән чәчәк бәйләмедәй балкый. Биккол авылындагы өенә бүген иртәдән халык агыла. Балалары, кияү киленнәре, оныклары һәм оныкчыклары әбекәйне туган көне белән котларга җыела. 90 yaşına җитүемнең яхшылыктан күрәм. Кеше кирсә каршы алдым, аны зурладым. Аны әгерәк югырак кеше булса, аны әле сыйлый төшәм. Анарга эләксен дип. Зурладым, Аллаһка шөкер. Үземне дә зурладылар, Аллаһ Тәгалә дә зурлады. Рәхәт күрдем мин. Мин бер көн нурак күрдем дип зарланырга. Гомеремдә ошышмадым. Мин шөкер Аллаһка. Ничек әйттем, шулай яшәделәр балаларым. Тыңладылар. Яхшы тордык. Беренче дияргә була авылда, беренче дияргә була. Матур күлмәк килешле генә калфагын киеп куйган Миңзәдә әбекәй бүген оныкчыклар сия. 2 яшьлек игезәкләр Алина белән Илина да күбрәк әбиләре янында бетерелә. Инде уллары, кызлары үзләре дә күптән әби бабай. Шулай булса да безгә әни кирәк диялар. Min ılı balay 61 yaşında bulsa da eni sözünden çıkkanımız yok. Bizde andı nide yok. Zakon da nide. Tertip şunday. Biz eni niyette şul zakon. Biz tırnap yaşayıbız şulay. Bizim bizim köngülü şista başındaki akşer yavlıgıday köngülü şista saf imanlı. Yurttan tırıptandan tırgıl namazlarını okup bizge tilekler tilep. Her bir şabızın negizlerine iman nur indire. Allah'a şükür. Миңзәдә апа Биккол авылында туып үсә, шунда ук кияүгә чыга. Тормыш иптәше Сәлим ага белән биредә ук 57 ел гомер кичерәләр. Ширек бәрәңге ашап, чабата киеп үскән чыр кешеләрнең күбесе нәкъ аның кебек. Зорлана белми, артыгын сорамый, булганына шөкер итә. Горурланып сөйләрлеге бар аның. 90 яшемә җитеп, бер көнем дә бушка узмады ди ул. 90 yaşına җиттем, бала яшьтән тотынып, ясиннар намазлар укып, рәхәт күрдек. Мин берсендә аның эшләренең авырсынмадым, итмәдем. Урман кисәргә бардык. Урманда кистек, биттирмәдә, ырлыкларда ташыдык шәшүгә. Нурлаттан атлар белән ташыдык. Эшләдек инде, эшләдек. Колхозның инде авырышында да, вачи, монда язып бирерлек булгач, мин күп эшләдем. Мактанып әйтеп битереп була торган түгел, бик эшләдем мин, эшләдем. Үзен котларга килгән район башлыгын да җыр теле белән шаккаттырды ул. Кадерле кунаксыз безгә, ни хөрмәт куйык сезгә. Самавыр куйсаң койнарга, кайын булсын күмерегез. Мине зурлап килгән өчен озын булсын гомерегез. Авыл җирлеге башлыгы Миңзәдә апага юбилей уңаеннан кызыл тасма такты. Шуннан соң бергәләп фотога төшергә җыелдылар. Ихластан елмайган туган тумачаларны чыгылдырган бу фото Миңзәдә апаның бәхетле картлыгын киләчәк буыннарга да истәлеккә калдырачак.